бити. Кар бабайга не булган? Ник ясамаска Кар бабай? Әйдә ясыйбыз! Ягез, ярашып карыйбыз. Өлгер кайсыгыз? Күмәк штабны күчерә. Тиз тоттык эшне. Күз ачып йомганча әзер булды Кар кеше. Марат алып килде кишер. Ә мин чыгындыр. Нургали табып китерде. Кайдандыр күмер. Куйдык танымны кишердән. Күзне күмердән. Колакны мин алып килгән пар чыгындырды. Шәйшәсәргә тоттык без. Бик җайлы чара. Ник аптырап торырга себерке барында. Сүтеп аның шипакларын. Шәш идеп бездек. Кар кешебез матур чыккач, шатландык, көлдек. Уйный торгач киемебез манмасу булды. Салкын тишли башлады. Аякны, кулны. Бер арты тарылыштык өйләребезгә. Кар кеше янында безнең калмады беркемдә. Кәҗәбәтиләр аны харап иткәннәр. Борын белән колакларын ашап киткәннәр. Ничек табасың соң? Саклану юлын оныткан без икән, аның ясарга кулын.